Алмаз абый, тапшыру башлана дип, музыка белән бер ымқақта калибны башлый. Әйдәле. Бик сыйфатлы инструментлар $1000. Sen şunday kızıp sıralar verirsin. Bu oyun kurallarını maxsus türküm yasap, 14 kişiden başlap bu oyun kurallarga eserler işlep, Tatar killerin көтәрергә niyetim var idi. Сәлем, эфирда Қалет тапшыруы. Бүгін бізде қонақта түрки музыка тілінде сөйлеше білуші Алмаз Асхадуллин. Алмаз, хош келдің. Hoş bulduk. Деф, думбра, кылкубыз, урай. Төркиләрнең, татарларның тагын әллә ни кадәр музыка кораллары. Һәм Алмаз Асхадуллин һәр кайсының диярлек телен чишә ала. Үзе консерваторияны баян буенча бетергән, әмма музыканың башка юнәлешләре белән дә җитди кызыксына. Университетта тюркология һәм ислам сәнгате тарихыннан да белем алган. Төрки дөньядагы музыкаль терапия ысуллары темасына фәнни эш язган. Хәзер Россия тарих һәм сәнгать институтында аспирантурада укый. Алмаз абый, музыкага, уен коралларына мәхәббәтегез кайчан башланды? Әлектән инде мин классик әсәрләр уйнадым баянда. Һәм узак вакыт классик әсәрләр уйнап, мин күбрәк шул көн батыш әсәрләрен өйрәндем әйе. Бу бурынгы традицияны мин инде консерваторияда минем устаз Геннадий Михайлович Макаровтан үзләштердем. Алмаз, менә монда шундый күп музыка кораллары, алар шундый матурлар, әле карап торышка да тавышларын да ишетәсе килә. Син таныштырып кит әле, нинди музыка кораллары булар, ничек аталалар? Минем кулымда думбра. Кемдер уйлап куя ала инде, бу домра микән, балалайка микән? Әмма ләкин шул ике инструментның асылында думбра ята. Чөнки думбра бигрәк борынгырак инструмент. Хәзерге кулымдагы думбра ул Астрахан Нагай татарларның думбрасы. Реконструкция. Кайдан алдың син аны? Моның формасы минем устазга килеп ләкте. Аның хәзерге моментта Астрахан татарлары думбрасы бар. Әмма ләкин ул реконструкция эшләнмәгән иде. Хәзер мин аның шул формасын алып Казакстанда устазларга ясаттым. Әлеге моментта бездә Татарстанда 1-2-3 кеше генә думбралар ясый белә. Әйдә, Алмаз, ширтеп җибәр әле думбраңны. Танаган сүзләр инде. Шундый матур, шундый менә хәзер яңгыр ява, шундый матур гына яңгыр яуган кебек, шундый искиткеч. Ә менә кайдан нинди язмалар сакланган менә татарның, нинди музыка кораллары булган? Яра татарның, демәк, төркиләрнең дип әйтик инде менә алар уйнаганнар музыка коралларында кайчан барлыкка килгән алар гомумән андый мәгълүмат бармы ул безнең менә тарихта? Кайдан аласың син ул мәгълүматны, Алмаз? Мәсәлән, алар инде достаннардан килә, касидәләрдән, бәйт мөнәҗәтләрдән. Шулай ук безнең экспедиторлар булганнар, руслардан, немецлардан, французлардан Казан ханлыгына килеп аларны язганнар, аннары Казан губерниясенә килеп язганнар. Безнең думбра ул күбрәк күчмә халыклар традициясенә, гореф-гадәтенә килеп керә. Әлбәттә, бу
милли ойын құралы белән безнең дастаннар шагылдырылган, аккомпанемент буларак уйналган җыраучылар, җырчылар бу инструментны инде бүгенге баян кебек, алар инде думбрада уйнарганнар, думбра черткәннәр. Аларны шул музыкантларны шишәннәр дип әйткәннәр, акыннар. Бу кылкыбызның үзенең әзрәк описаниесе бар инде дип әйтергә була. Чөнки бу бик борынгы инструментларның берсе. Иң беренче кылкыбыз турында сүз Манас эпосыннан килә, ул кыргызларга ята. Дөньяларга алмас ошайда кайдан алдың син бу кылкыбызны һәм ул бит инде менә алар безнең ничек дип әйтик, алар безнең дөресен әйткәндә менә онытылган, югалган диярлек инструментлар име, музыка кораллары. Ә син менә анарда бит уйнарга өйрәнергә кирәк. Менә аның техникасы бар дигәндә кайдан менә ничек аны уен коралы моның формасы минем устаз белән ясалды. Шул экспедиторлар сүзләр буенча җыелган экспедиторлар буенча инде алар әйтелгән менә шул Георгий әйтә инде. Кимәгә шаган, ике кыллары булган, кашыкка шаган. Һәм инде шундый ниләр килә ди тавышлар. Бик кырга торган тавышлар, кыллары ат шәчләре була инде. Һәм инде иң кызыгы монда дия тиресе. Дия тиресе бу махсус табигый һавага карамый торган материалларның берсе, чөнки сарыныкын койсак, ул инде җил бизәк була. Ә инде диянеке күбрәк катырак тора. Беләсеңме, нәрсә күз алдына килде, хәнидер шундый дала, менә монда йорт тора, кымыз ичеп утырасың, монда атлар чабып йөри, менә бөтенесе ничектер шунда иштеләк күренә кебек шуның белән. Алмаз абый, тарихның кайсы чоры сезгә аеруча кызык тоела? Минемчә, Алтын Урда. Кая кайтып килдең син? Кайсы шәһәргә? Точно әйткәндә, кем янына? Һәрбер катлам, ул бит инде сез белсәгез, Булгарга хәтле без шундый күчмә халыклар булганбыз. Булгар ханлыгы булган, Алтын Урда, Казан ханлыгы. Һәм һәрберсенең үз тарихы, үз батырлары, үз дастаннары дип әйтергә була. Ләкин безнең зур дәүләтчелек инде ул Алтын Урдада булган. Әйдә, шул Алтын Урда чорын искә алып, унигаль тагын кайсысы күбрәк туры килер менә монда хәзер Алтын Урдадан искә? Алтын Урдага килешкәне ул инде думбра булды, кылкыбыз. Әмма тагын берәр музыка коралы. Уен коралларының берсе әйтеп киләсем килә инде менә бу. Әйдә бераз кайфны күтәреп җибәрик әле шул безнең музыка коралы белән. Бу уен коралы аталады. Борынгырак моның исеме булган иде. Дүңгер. Дүңгер. Бу инде безнең борынгы төркиләрнең
құралы ойын құралы болған деп ойлаймын. Әйе. Бұрынғы Түркиялы өтөкәннәрдән үк Әйе, түркилер бір жерде яшәгән вакытта ең қызығы шунда Сібіррәк халыклар алар ислам динін қабыл етмәделәр. Һәм алар уен коралларын шулай ук исемлиләр. Һәм бездә менә шул ике катламның изе бар. Исламга хәтле һәм ислам кабул иткәч, менә бу мәдәниятләрнең ике шагылышы бездә. әйдә Һәм инде менә бу шаман культурасына якын. Тәңрегә багышлап шундый махсус музыкаль культура булган. Һәм инде ислам динен кабул иткәч, шулай ук Худайга багышлап, менә бу уен коралы дәф буларак, даирә буларак кулланылып эш алып барылды инде. шундый Biraz mı Afrikalarda eskерчек китте. Бу хәзер бу уен коралы хәзер җәелде, чөнки тышта безнең яңгыр ява, ул шундый бик түбән тавышта ишетелә, чөнки Нәрсәдән ясалган ул? төрле тиреләр куела инде. Бу тау кәҗәсе. Кайдан алдың син аны? Моны сатып алдым Төркиядә. Кыйммәт торган менә музыка кораллары. Әйтик әле, без яра белән скрипкалар бик кыйммәтле, мәтәл оркестрларда инде мондай классик инструментлар. Ә менә милли инструментлар, милли музыка кораллары. Арзан түгел. Күпме тора? Сыйфатлы Якынча. сыйфатлы инструментлар $1000. Бик сыйфатлы инструментлар $1000. Ну, $700-1000 тирәсе. Шуңа күрә аңларга кирәк, бездә дә хәзер уен коралы ясый башладылар. Дәфләр, кылкыбызлар, думбралар. Әмма ләкин аларның сыйфатлары әлегә җитми. Профессиональ дәрәҗәдә үсеп китергә. Нишләп безгә әзрәк сөйләшергә, күбрәк уйнарга кирәк кебек бүген музыка күп булырга тиеш монда. Шулайдыр, әйе, шулайдыр. Әйдә курайны да бер башлагач. Курайны да ишетәсе килә. Менә монда ике кураймы, Әйе. нәрсәдән аерылалар? Сез белгән курай ул инде күбрәк шундый сыбызгыла булган курайдыр инде. Моның махсус электән ясалган курайлар, алар сыбызгылары булмаган. Соңыннан гына алар шундый тимердән ясала башладылар. Һәм инде без шулай ук шпоннан ясый башладык. Сыбызгысы менә бу баш очындагы Әйе, инде, әйе, булмы? әйе. Алдан кураны кисеп алганнар да инде Әйе, өргәннәр тишек ясап. әйе, әлбәттә, ул инде шундый кура дигән үлән булган. Аны иң кызыгы төрле милләтләрдә дә ул бар. Тываларда, монголларда, хакасларда, һәм инде ул башкортларда гына түгел. Әмма ләкин аның исеме кемдә ничек әйтелә? Хурей, кемгә чор, шор. Хурей, курай дигән Хурей. кебек бит инде, шулай укыймы? Әйе, Кайсы кайда телдә? Кайсы телдә хурей дигән? Хурей ул инде күбрәк кипкән сүзне аңлата. Кипкән үлән. Шундый матур аңа. Сине күбрәк менә
айтырга керек, шынлап айтам. Ең қызығы міне ушундай сыбызгысыз курайны тургузарга болдум. Хам міне бу Өзүңө курай. садым эле. Менің ойлап табыш деп әйтергә була, мәләкин уалай түгел. Чөнки мәләкин мин моны шул карап алдым. Шундыйрак уен коралларын Украина якларында, белсәгез Украина якларында шулай куман кыпчаклар яшаган. Алмаз, менә сен әйтәсең, тарих китапларында укырга кирәк дип. Әмма минемчә, менә кайсы вакытта утырып, менә шулай бәлки табигатькә, хәтта чыгып, тыңларга кирәктер шушы музыка коралларын һәм бәлки тарих китапларында булмаган нәрсәләрне күбрәк тойырга һәм ишетергә мөмкин буладыр дип уйлыйм. Хәзер безнең тамашачылардан килгән сорауларны җиткерергә дип Нариманга сүзне бирәбез. Әйе, монда сораулар бар. Әйдә бер-икесен укыды. Әйдәгез. Сез үзегез уйнап, үзегез бии аласызмы? Бик авыр сорау. Әйдә деп белән. Би булмас бүген кызганычка. Кайчан була? Бигәнең бармы? Гомумән хореография булды гимназиядә укыган чакта. Юк, менә Әмма ләкин мин Ничек үземне менә бу тавышкан, ничек селкенгәнең юкмы? юк, мин Юкмы? бик шаманистик Син ниләргә эштәге- бирелә алмыйм. Ул минем теге ничек әйтим созерцательный нигә ятмый. Мәләкин Син булай, син күңелең белән бисең, эштән бисең, тәм белән түгел име? Әмма ләкин бию көйләрендә уйныйбыз, язабыз. Мин үзем гармунчы баянчы бит укуым буенча. Шуңа аларны алып килеп тормадым. Аларны булай да көн сайын ишетәсез. Алмаз. Менә ике музыка коралында бер ел уйный аласыңмы? Авыр сорау шулай ук. Уйнап караганың бармы? Юк, экспериментлар ясамадым. Миңа Үзеңә калса оркестр бу ясап караган. сыйфатлыкка Хилафлык нашарак китерә име? хилафлык китерә. Тағы бір сұрау бар. Ул музыка коралларында уйнарга кайда өйрәнеп була? Сез үзегез өйрәтәсезме? Мин үзем укытырга тырышам. Без инде сәләткә дә һәр җәйне барабыз. Анда артпилар форумда теге елны 70-тән артык бала класста булып, гомумән 300-400 баланы укытырга мөмкин булды. Һәм инде бик шундый зур нәтиҗәләргә җиттек. 1 сәгать эчендә балалар кубызда көйләр уйнарга өйрәнделәр. Алар белән дә инде кичкенә флешмоб та ясадып алдык. Инде иң шундый гади инструментларның берсе ул кубыз. Сез аны инде уйный аласыз, үзегез дә кесәдә дә йөртә аласыз. Менә кая өйрәнәләр ярап балаларны? Кайда менә кызыксынсалар, мәсәлән, ул кайда музыка мәктәпләрендә өйрәтәләр, менә мондый Гомумән консерваториядә бармы ул ниндидер курс кебек ул була? безнең бик зур проблема. Хәзерге моментта безнең Курайда укытучылар гимназияларда бар, күбесенчә татар гимназистларында. Әмма ләкин бу факультатив, бу махсус дәреслекләр түгел. Менә исемең ничек әле? Алсу. Сезгә Курай укыталармы? Флейта дәресендә. Безнең музыкаль школа бар. Әйе. Анда укыталар. Күп кенә музыкаль мәктәпләрдә бар ул, әмма ләкин бөтен бала да укымый бит музыкаль мәктәптә. Аларның теләкләре булса, алар ул инструментка ничектер үзләре ягып ялга алмыйлар, не могут встретить инструмент. Ул яктан ничек кабул итәргә була. Или махсус шул мәктәпләргә барырга инде. Икенче момент үзегезгә алып Курайны, шунда үзегезгә өйрәнергә.
Һәм инде без шундый махсус приложение эшлибез, Алла бирсә. Кушымтан. Кушымта, ул приложение балаларга үзләренә йөкләп, телефоннарына курайны алып, аларда өйрәнергә мөмкин. Кайда курай, джойстик булып, сез анда ноталарны да, көйләрен дә, татар көйләрен дә өйрәнергә мөмкин булачак. Алмаз абый, сез үзегезне ничә яшьлек итеп хис итәсез? Сез шундай кызыклы сораулар бирәсез. Миңа хәзер бүген 29 яшь. Ләкин бу инструментларны бик соң ачтым үземә. Сезнең кебек яшь булсам, бу уен коралларында остарак уйнарым, күбрәк өйрәнерим дип хисләнеп утырам инде. Бу уен коралларны махсус төркем ясап, 14 кешедән башлап, бу уен коралларга әсәрләр эшләп, татар көйләрен күтәрергә ниятем бар иде. Әлбәттә инде бу бик зур эш, бик авыр эш. Һәм инде бу юлны күп төрки милләтләр эшләгән. Күрше Башкортстанда милли уен кораллары оркестрлары бар. Казакстанда бар, Кыргызстанда, Ногай якларында. Бу уен коралында таныштырып китәм. Шундый матур. Моның исеме танбур. Бу танбур бездә шул Урта Азиядан килгән, Ираннан килгән дип әйтергә була. Бу әзрәк шул сазга да ошаган. Бу инде безнең сарай музыка традицияларына ята. Бу думбралар күчмә халык традициясе булса, бу сарай музыкаль традициясында касиделәр, бәйт мөнәҗәтләр бу уен коралы. Уйнап җырланган, әйтелгән, сөйләнгән дип әйтергә була. Алмаз абый, менә сезнең тагын нәрсә өйрәнәсегез килә? Минем гомумән бу уен коралларда сыйфатлы итеп уйнысым килә. Камилләштереп инде. Чөнки мин үземне әле теге профессиональ музыкант дип әйтә алмыйм бу инструментлар белән. Бездә ул курылмаган. Колледжларда, консерваториядә буларда укыту юк. Татар әсирләрен Беренче Бөтендөнья сугышы вакытында Германиядә менә шул аларны җырлатканнар һәм менә пластинкаларга язып алганнар аларның җырларын. Һәм менә аларны хәзер барып таптылар. Һәм алар безгә яңадан кире кайтты кебек безнең мирасыбыз диргә була һәм хәзер шул мирастан бер көй яңгыраячак Алмаз Әсхәдуллин башкаруында. Монда дәфтә бар безнең, дәфтә кушылды Нариманның дәфе. Ничек Нариман?
Бәлки басып биеп бераз. Алмаз абый шушындай музыка құраларын өзіме де олыға болдым. Біз яшьләр шушындай музыка құраларын сақламаса кім сақлар? Бик дөрес әйтәсең, әлбәттә, бу уен коралын үзләштерергә кирәк. Шушының белән безнең коллектив тапшыру тамамлана. Дуслар, хушыгыз!